Белгәнебезчә, шушы бәйрәмебезнең тарихы да Ибраһим алейһиссәлам һәм дә Исмәгыйль алейһиссәлам тарихларына бәйле. Ике пәйгамбәрне Аллаһ субхана ва тәгалә сынады, аның улын Исмәгыйльне корбан итәргә дип инде әмер итте. Ләкин бу бер сынау иде, Аллаһ Тәгалә аны сарыкка алмаштырды. Шундый зур бәйрәмнәр, алар барыбызны берләштерә. Менә икенче ел без бергәләп сезнең белән зур иттереп олылап менә шушы стадионда үткәрәбез. Менә бүген дә 2000-нән артыграк үзебезнең азнакайлар килгән. Менә быел да узган елгы белән караганда корбан чалучылар бик күп. Менә бүген генә үзебезнең Ак мәчет территориясендә 400-дән артык сарык чалынды. Әле иртәгә дә чалына, әле тагын 3 көн чалып була. Менә елдан-ел корбан чалучылар артып килә, Аллага шөкер, ураза тотучылар да артып килә. Яшьләребез бик күп. Шушы уразалар тоталар, корбаннар чалалар. Бик зур рәхмәт, барыгызга да кабул булсын. Әҗер савабы да шушы ниятенә карап булыр. Мәгәр сез дә Аллаһка итагать итегез һәм Аллаһ теләгәнчә яшәгез, Аллаһ ризалыгы өчен гамәлләрегезне кылыгыз, шәт Аллаһның ризалыгын алырсыз, дип әйтте мөхтәрәм кардәшләребез. Шуның өчен инде һәрбер кеше Аллаһның ризалыгын аласы килсә, корбан чаламы ул, намаз укыймы ул, зәкят бирәме ул, нинди дә булса изгелек кыламы ул, һичшиксез адәм баласының бер генә шатлыгы бар, Аллаһның ризалыгын алу. Мәгәр әгәр дә кеше масаеп китеп, мин шуны хәтле мал чалдым дип әйтсә, мин көн һәр елны корбан чалам дип әйтсә, мин 5 вакыт намаз укыйдым, мин 5 мәртәбә хаҗга барам дип масайса, Аллаһ субхана ва тәгалә әйткән, бу бәхетсездер. Ягъни, мәсәлән, мондый кешеләрнең Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһ Тәгалә барыбызга да саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы бирсен. Менә без бүген шәһәребездә Аллаһның бәйрәмен зурлап үткәрергә дип ниятләп, балалар өчен Ишкәй паркында бәйрәм оештырдык. Анда безнең 300 бала катнашты. Эшмәкәрләр үзләренең ярдәмнәрен күрсәтеп, хәйрия белән бик күп бүләкләр таратып, балалар өчен батутлар, балалар өчен төрле-төрле уеннарны оештырды. Бу администрация белән, яшьләр үзәге белән берлектә без моны оешып эшләдек. Киләчәктә дә балаларыбыз иманлы, тәрбияле, әхлаклы булса иде дигән теләк белән без моны оештырабыз.